Габдылхак абый 18 яшы тулгач 1943 елның гыйнварында фронтка алына. Габдылхак абый кайларда сугышырга туры килде? Ленинград янында. Карельский перешейкі деген местность бар. Шында сугышырга туры килде, шында ранен болдым. Легкий ранение гына. Номері 11-14 Галайра, госпиталь легко раненых деген. Шында 20 күн ятып шықтым. Ondan соң передовойға фронтның өзіне кірге де туры келмеді. Мен приставы батальоны связной болып берді. Почти 7 жылда 3 ай қызмет етерге туры келді. Мен 23 жылғы абый бары бұл сугышта вафат болды. Сугышчан батырлыклары өчен якташыбыз дан ордены белән дә бүләкләнгән. Benim yanımda Irak'ta землянка var ya. Şunda bir zaman iz var. Землянкаға кірген, çıkkan iz yok. İzleri de biznikiler izi tegel, düşman izine şey. Şöyle aytıp, onlar bir Nemişçe bilişini çakırdılar da bir kavarga kırdılar землянкадағы bilen. Oğlum, iki Nemis niye olgan iken разведчигі. Вот biz şularını kulga aldık. 1945 елның җиңү китергән язын Габдылхак абыйга Латвия якларында каршыларга туры килә. Рига, Латвия шәһәре Ригага наступать иткәндә, bir сугыш шулай не бар, знаклар бар инде, билгеләр. Шунда наступать иткәндә сугыш туктады, 50 километр диделәр да Рига. Шулай итеп сугыш бетте, туктады. Сугыш бетте. Сугыштан соң хисапчы берничә ел комбайнчы булып эшли. Аннан соң фронтовикны склад мөдире итеп куялар. Пенсиягә чыкканчы шунда хезмәт куя ул. Алар мәрхүмә хатыны Рәйсә апа белән 4 бала үстерәләр. Бабай бүген кызы Рәшидә, кияве Харис тәрбиясендә яши.